Куллар эш тотканда картайырга да, авыртам дип сырхаулап ятарга да вакыт юк ди Аккүл-Бигәнәй авылында яшәүче Рәзинә Зиннурова. Икенче төркем инвалид булып, яше 84-кә җитсә дә, җир җимертеп яшәгән көне әле. Ялгыз башына сыерын да асрый, бакчасында үстерә. Булар өстенә 40 төрле кул эше тота. Инвалидлар декадасы уңаеннан хәбәрчебез Райла Галәвина уңган әбидә булып, матур язма әзерләп кайтты. Бергәләп карыйбыз. Кышның салкын көннәре. Авылда эшләрнең бер мәлгә тынган мәлләре. Морҗалардан төтен күккә юл алган һәр йортта үз җаен алган тормыш тәгәри. Һәр кемнең үз гамәле, мәшәкате. Шак-шок, тук-тук. Рәзинә апа Зиннурова кышкы тынлыкны менә шулай үзенең туку станогыннан чыккан авазлар белән бер мәлгә туктатып тора. Бу йортта олы кешенең тынгысыз күңел халәте эш белән басыла. 19 гасыр ахырында туку татарлардагы иң киң таралган кәсепләрнең берсе була. Аның иң борынгы төрө дип асалап сугу күрсәтелә. Моның өчен үрнәкне аркылы һәм буй җепләрнең ике яклы бизәк төшерү техникасы ярдәмендә ясау, аркау җебе кулланыла. Рәзинә әбинең балачак тормышында менә шушы туку эшләре якты эз калдырган хатирәләр булып яши. Улыгайган көнендә нәсел һөнәрчелеген ул үз кулына алып, аңа яңача сулыш өрә. Бу туку старгында эшләү минем балачактан килгән. Әби сугыш вакытында тукый торган иде. Ул паласлар, сөлгеләр, ашъяулыклары тукый торган иде. Алар улакта бик кирәк. Кем малай өйләндерә, кем кыз бирә, шуңа бүләк итеп, ашъяулыклар, сөлгеләр аннан суктыра торганнар иде. Biz 5-6 yaşlık balalar buluşa торган идек әбигә. Шүрепlerin, шүреләрен сөрнәргә, җеп әзерләргә булышадыр идек. Менә шуннан шу күңелгә сыгып калган, мин аны гомер буе хыялланып йөрдем, хәтта ул станокның макетын да ясамакчы идем әле. Шуннан шушы телефонга өйрәнгәч, килеп чыкты бер шундай станокта эшләүче кадр. Шуннан мин аны шуннан карадым да, тукта, ничек ул өстәлдә генә шулай шул эшне эшләп була икән дип, азырны сатып алып кайттырдык. Туку станогы күзенә күренгән әйбер булгач, аның эшләү механизмнары да онытылмаган әле. Шуңа Рәзинә әбигә үзенең яңа станогын эшләтеп җибәрү артык авырлык тудырмый. Ярдәмгә әлбәттә балалары килә. Ne kurbalı ağır indi. Fakat bunda suzasın anlar mında. Ne bu bunda iki tişik. Birisi uzun. Bunda күздә кирәк бит әле. Bu ostağısı uzun, baştağa kirtesin. Onları ne bu kiçkünəsinə kirtesin. Bu bir do diп атала. Менә шулай яраткан станогы турында һәр детален белеп, яратып сөйли ул. Көннәрен аның артында узганын да белми, файдалы, нәтиҗәле үткәрә. Җанына тынычлыкны шулай таба. Тынычлык бирә инде кызык, моны эшләү, яңа эшне эшләү кызык бит ул. Шул кызык. Санап утырам инде бер тотынгаш, эшләсе килеп кенә тора. Сөлге тастымаллар, намазлыклар, Коръән тышлыклары, шәл, шарфлар, гомумән хатын-кызга һәм көн күрештә ни кирәк, шуларны суга ул. Эшләренең һәр кайсы күңеленә якын. Якыннарына да менә дигән истәлек бүләкләр алар. Рәзинә әби кая барса да, аның күчтәнәче инде әзер. Менә моның белән ипи туз күтәреп чыгарга була, любой кунак каршына любой килен төшергәндә, менә bu şunun üstüne saklarga bulan mına. Bilte sürtmeysin mına bir evrim turga teyşinde çiste her bir ide. Көтердем çıktım gata oy ak. Героебызны безнең яклар белән язмыш җепләре бәйли. Саба районына Шиләбе өлкәсеннән килен булып төшә ул. Аккүл-Бигәнәй егете Гомәр Алар шәһәрендә хәрби хезмәтен үтә. Яшьләр кавышып, шунда тормыш кырып җибәрәләр. Гомәр әнисенең бердән-бер баласы булгач, төп йортка кайтып, аны тәрбияләү бурычы яшь парны 1961 елда бирегә кайтара. Мин аларның гаиләсенә багышлап альбом төзедем. Иң беренче әнине күрсәтим әле. Мин кайтуга әни, кайнанама әни дип әйттем.
Күңел булды инде уларга. Ул мине кой вакыт ашуланадыр иде, мин бар әни дип торам. Әни дигәч бер кешенең дә шул килмәгән. Русча гына сөйләшкән Рәзинәне Шытсу мәктәбенә рус теле укытучысы итеп эшкә алалар. Башлангыч мәктәп директоры вазифасында алып бара. Ә гомере Сабада иң яхшы токарь була. Зинуровлар гаиләсендә бер артлы 3 бала туа. Дания, Венера, Дамир әти-әни үрнәгендә акыллы, гыйлемле булып үсәләр. Югары белем алалар. Укытучы, табиб, инженер белеме алып, һөнәрләренә тугры калалар. Рус теле белүче юк инде. Армия китәсе егетләрендә миңа русча разговорный речь өйрәтегез дип миңа җибәрәләр иде. Авылда армия китүче балаларына. Русча өйрәттем. Укырга кергәндә зәйлне мин язадырым. Мондан укучыларга. Шулай. Сәшүнне язарга тәрҗемә итәргә миңа киләләр иде. Шулай булышадырым. Үземнең балаларны укытырга тырыштым. Минем балаларга карап бөтен авыл баласын затты. Хәзер монда урта белемле, югары белемле кешеләр бик күп укымаганнары сирәк. Тәгъстим бу авылны агартым дип әйтсәм дә, бер дә ялгыш түгел. Кызганыч гаилә башлыгы моннан 20 ел элек үлеп китә. Чиләбе радиация зонасында хезмәт итү үзенекен итә шул. Сәламәтлеге бик тиз какшый. Ире вафатыннан соң туган җирләрем дип алгысыган күңеле Рәзинә апаны барыбер дә бигәнәйдә калырга күндерә. Картым үлгәчтә бик кайтып китәргә мөмкин иде якка. Яшәгән ягыма, туган якка. Ташлап кайтып китмәдем. Иң тыныч, иң рәхәт җир шушы бигәнә икән дип кайтам кайда барсам да. Монда тыныч, кеше белән кеше дус. Урамга чыксаң синең хәлеңне беләләр. Без җәйкүне пәшчистә урамда яшибез, йокларга гына кирип китәбез. Таралышып. Гел бер йортта яшәгән шикелле. Бик рәхәт тормышта калдым. Балалар ташламыйлар. Начар булды дип әйтәм. Бер каяда бүтән яхшы тормыш эзләп йөрмәдем. Үзебезнең авылда иң тыныч җирдә калдырып китте картын дип дуга кылып яшим. Бала чагында әни дип тә, әти дип тә әйтә алмаган Рәзинәгә кайнана белән яшәү гомеренең кадерле еллары. Үз әтисе Бөек Ватан сугышыннан кайтмый. Әнисе ул дәһшәтле елларда Урал урманнарында агач кисеп, суык тидереп үлә. Алар 3 бала әби тәрбиясендә үсәләр. Ятимлек, ачлык, авыр сынауларны Рәзинә апа әле дә онытмый. Кайнанасы Хөснел Банатны паралич сугып 7 ел аны урын өстендә тәрбияли. Әнкәй хәер фатигасын алып калуым мине хәзерге тормышымда рәхәт яшәтәдер диеп искә ала. Зинуровлар гаиләсендә ул эш белән чыныга. Шуңа әле дә эшсез тора алмый. Ялгыз башына сыер да асрый. Мал туар канга сиңгән инде ул. Ирем үлгәнне 22 ел. Мин шул арада 8 сыер алмаштырдым. Менә 8-нче сыерны савып ятам. Менә кечкенә генә бозаудан алам да, мин моның сөтен эчмәсәм дә, карап кына торыр, карап булса да торырмын дип алам. Ул теге тана булгач, тора үсә, үгезала бозау китерә, миңа сөт була. Әнисегә авыр, син моны сат дип тагы миңа саттыралар 1-2 елдан соң. Саттырып җибәрәләр дә, мин тагы бозау алам. Тагы сыер була ул. Шулай дип мин 7-8 ел 7-8 сыер алмаштырдылар. Мин сосын инде тишем тырнагым белән ябышып ятам. Хәер үзем сау алмыйм. Ана кызым шуны сауып саклап ята инде. Рәзинә апа бүгенге көндә ялгызы гына калса да, балалары ташламый аны. Улы кызы Дания күпчелек вакытын әнисе янында үткәрә. Әниле кызлы үзара эш бүлешеп бик матур яшиләр. Дания апага рәсем ясау сәләте бирелгән. Йортта һәр тарафта аның кулы белән туган рәсем картиналар. Морҗалы мич тә яңа төс алган. Шуннан да әни күп төрле һөнәр иясе дип әйтергә мөмкин. Чөнки ул төзелештә дә эшләгән.
Чөнки ул заводта да эшләгән, фанера заводында да эшләгән ул. Бүтән бер эштән дә куркып тормый. Даже ул пичләрдәге цемент белән дә бөтенсен эшли. Хәзер вакытта да гына мин белмим, ул уже электролобзик белән кисә. Әле мин белмим, әле ул кисә. Менә мине өйрәнәсе бар аннан электролобзик белән. Бүтән эштән дә белә. Куркып тормый, безгә дәгән шундай булырга өйрәтә инде ныклап. Күчкәндер дим инде. Менә ул тегә дә, шигә дә туқыл, менә яңалыкка ынтыла. Улгайган булуга карамастан, һәрвакыт яңалыкка ынтыла. Миңа үзем өйрәтмәдем, ул бүтән интернетны да үзе дә менә шулай өйрәнде. Аннар оныклар аңа әнә шундый WhatsApp телефон алып кайтып бирделәр 60 меңгә. И аны Чувашиядән барып алдылар, специально әнигә инде шундый маркалысын. Аннары соң өйрәнде барсында үзе. Аның Инстаграмы да бар, ВКонтакте да страницасы бар. Ул языша. Әйе, әниләре эшкә бик тынгысыз аларның. Тәүлекнең һәр сәгатен минутлап бүлгән. Әле туку станогы артында, әле энәҗебен алып бәйләм тота, әле тегү машинасы артына килеп утыра. Монсы үзем белән бергә картая инде диеп шаярта машинасы турында. Тегү, ямау кебек эшләргә Рәзинә әби гомергә оста булган. Моны үзем генә тотам. Кеше тотса, балаларга да тыңламый. Обязательно отла. Шырнала шунда. Тағы өзім түзетіп алам. Міне шул, именной. Коронавирус вақытында ауылды құтқардық колхозына маскалар тігіп. Міне шул, игіліклі машина болды ол. Менә шул пандемия елларында телефон да булдыра героебыз. Аның функцияләрен бик тиз үзләштерә. Социаль шелтәрләрдә үз сәхифәләрен ача, дуслары санын арттыра, әллә кайдагы язылучылары белән элемтәләр якынайтып языша. Кроссвордлар шишкәндә дә белми торган сорауларга Google-га мөрәҗәгать итәм ди. Телефон балалар белән хәбәрдә торырга да иң кирәкле аралашу чарасы. Гомумән, яңалыклар тарафдары героебыз. Балалары да аның бу ягын хоплаучылар. Иң беренче куйды душевой кабина алып куйды. Куйдыртты, душевой кабина кирәк дип. Аннан соң бөтенебезгә дә 3 сарыгын сатып, мультиварка бирде. Ул вакытта мультиварканы кеше белмиләр. Без 3 мультиварка заказ биргәчтен, киләчәгә кибет әйтә, нәрсә бу хат, шу хатты дип әйтәм, менә шулай. Шуннан соң бездән соң ала башладылар. Әле аның менә бу мультиваркасы бүген дә Аллага шөкер эшли идән шул. Яңалыкларга омтыла, изләнә. Яшне скидка бирмей, ачуланам инде, әни йөрмә инде, тигләйм булай, йыгылырсың, тиләйтесең, булайсы. Чо дисем мине ди, итәсең әле дип. Менә аның үзе карт булса да инде, карт дип әйтәм мин, карт инде ул. Ну, йөрәге яшь. Мин бүтән кешегә дә телим шул теге әзрәк мин тигләйм булай дип үз өстендә ятмаска инде. Теге ел әле ул чаңгыларда йөрде. Бу ел менә 2 атна авыртып ятты, хайран авыртып ятты инде, аякларым авырта дип. Шундай вакытта әйтәм, йөрегенә күрсен чаңгысына, тегесенә бусында дип инде. Без иштән кайткачтан интеграт ятабыз, теге ирне ятабыз. Ул теге агач чаңгысына итек киертеп, бакчартында чаңгыда йөри инде. Тормышны ярату дип әйтәләр бит инде. Гүзәл Уразованың сүзе бар бит, нәрсәне сөйләнә. Мин яратам сине тормыш, мин бисәңә бирә гашык дип. Бу аның иң сыйфаты шул тормышка гашык и шуларны да безгә әйтә инде. Кроссвордлар апайттыра ул. Даже кроссвордларга подписывать иттергән кроссвордларга. Кроссвордлар шише. Улы бугын вакилләренә менә ул кроссворд шишу бик зур нәрсә ул. Потому что әгәр дә баш эшләми икән, баш үзенең функциясын кирәк дип тапмый инде уже все яңалыкка. Баш эшләмәгән саен онтыла инде. Улы бугын вакилләрендә карап утырам, күп кешенең хәзер онталар, хәтерләре бетә. Әнигә субханалла инде аның менә. Безгә дә шулай булса, әнигә шаган булса кырар дип бирибез инде без инде, әйме? Наследственность на первом месте бит инде, но бүтән кешегә дә исәнлек телим, саулык телим. Әниләр булганда без бала әле, шуңа күрә теге нәрсә әйтим инде. Шушы өйнең тоткасы, ул булмаса йөкрәсе дә килмей. Икенче төрле инде барбер. Аллага шөкер, Алланың биргәненә хисапсыз шөкер дип торган көн инде бүген. Аллага шөкер инде, Аллага шөкер. ذلك الكتاب ريب
في هدى للمتقين. Рәзинә әби гарәпчәгә дә үзлегеннән өйрәнә. Коръәнне укып чыгуын да горурланып әйтә. Улы Дамир да әнисе белән бергә дин сабаклары ала. Хаҗга да барып кайта. Уку, белем өстәү, өйрәнү бу гаиләнең иң асыл сыйфатлары. Рәзинә әбидән укытучылык эше бер вакытта да китми. Мәктәп дәреслекләрендәге әдәби китапларны һаман да кайта укый. Бүген Толстойның «Война и мирын» башлаган. Уку йөрәгемә ялдый. Йөрәк буенча 2нче төркем инвалиды буларак, ул аңа дәва да булып тора. Менә мин русчан да укыйм, татарчан да укыйм. Хәзер ана быел кыш буе Чехов, Антон Павлович Чеховның китабын укыдым. Һәр шунда язган. Где талант, где творчество, там нет и болезни, там нет одиночества, там нет Я шундай җөмлә укыдым мин. Эшләргә кирәк икән, творить, иҗат итәргә кирәк икән дип уйладым. Бик дөрес сүзләр әйткән ул. Мин ул сүзләрне бик килештем. Һәр үземә девиз итеп алдым. Бу ханымнан девиз итеп алыр сыйфатлар һәр кем өчендә бар. Тырышлык, үҗәтлек, эзләүчәнлек, яңалыкка омтылу, тормыш бизәкләре. Һәм һәр бизәк артында матурлык яши. Ананы балалар игелеге, балаларны әни исәнлеге бәхетле итә. Бу бергәлектә яшәүнең асылы ачыла. Кешелек өчен иң кыйммәте дә шунда.